елмаю буенча. Өеңдә моңлан, Әйе. урамга чыккач елмай. Ни өчен моның сәбәбе? Сәбәбе түгел менә, нәрсәне аңлата бу? Мин әйтеп киттем Урамга менә. чыккач елмаерга кеше нишләп алай тиеш? Моның астында нәрсә ята? Кеше икенче кешеләр белән матур иттереп күрешергә тиеш. Елмаеп, теге уйнап түгел, исәнмесез, менә бу уйнау инде, теге кайвакыт бит утыралар. Хәерле иртәләр, менә радиоларда кызлар шулай утыра, уйнап. Уйнарга кирәкми. Хәерле иртә диген. Хәерле иртә, хәерле кич, мин киттем, мин килдем иптәшләр. Сәлам барыгызга, нәрсә уйнарга? Хәерле иртәләр. Әгәр син уйный алмыйсың икән, уйнама. Иптәшләр дип әйт. Минем әлегә кәефем юк. Ничек кенә тырышсам да уйный алмыйм диген. Менә мин дә үзем шәхсән мин моңлы кеше, ләкин тормышта уйныйм. Син ни өчен уйныйсың соң? Мин өчен күңелдә уйныйм. Кешеләрнең күңеле булсын дип уйныйсыңмы син? Или үзеңә кирәк булган өчен уйныйсың? Үземә кирәк. Үземә кирәк. Менә әйттем бит, ни өчен моңлы. Җәлил хәзрәтне алдым мин, монда кергәнче. Артын карыйм һәм карыйм. Тәмук. Җәһәннәм. Безне бит җәһәннәм көтә. Әле җәннәткә без керәбезме, юкмы? Без керә алабызмы анда? Безнең бит нихәл ялгышлар барыбызның да. Менә моннан. Теге солай әйтмеши, менә моннан ялгышлар.